ушундай ашык көңүллүү келечекке ниндейдир зор пландар куя турган бир киши, ушундай менин образ. Ниндейдир жакшылыкка үмүтлөнүү, мына ушундай яш такташ Адюк деп атыйлар аны. Ул вакытында 24 жаш булган ушул операда 24 жаш менин образга, һәм өзүмө да туры килә, ерак китмәгән, өзүмө да 24. Мында шәхси тормышның ижадка ни дәрәҗәдә йогынты ясау турында күбрәк сүз барадыр. Чөнки менә бу шәхес ижад белән мәхәббәт арасында сайлап алып бара. Ул мәхәббәткә бирелеп, мәхәббәтне сайлап, үз иҗатын югалтты. Үзен сатты булып чыкты. Ничектер шулай? Сатты дип түгел, үзенә тугры булып калмады, шулай, дөрес. Мин аны теге авыз тутырып әйтергә куркам, чөнки Розалияны ничектер бик йомшак кына бирде, дөресен әйткәндә, ул ничектер шулай. Әгәр дә ул уңышлы булачак, әгәр дә ул ниндидер тамашачылардан ниндидер җавап алса, аны яңадан кабатларлар дип уйлыйбыз, шулай дип ышандырдылар, һәм дә берәр нинди театрга, репертуарга алырлар дигән өметтә калдырдылар безне. Музыка тыңлаганнан тыңлыйсы килә, ул шундый үзенә алып кереп китә, анда шул хәтле хис, шундый моң яңгырый татарча. Аның бит инде менә шул моңы, татар моңы яңгырауы бик дорого, кыйммәтле. Шуңа күрә анда татарча опера менә шундый булырга тиештер дигән фикергә киләбез без. Миңа аның тексты бик ошады, менә музыкасы да хәр Ильяс Камал, мин аны шулай яшьтәнеп беләм. Ниндидер бер теге авангард музыка һәм таныш аһәңнәрдә кулакка чалынды, безнең милли көйләр дип көйләр.